Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан-тур эфирда таяну нұқтасы тапшыру. Исәнмісіз. Хайырлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелер ұшыда жеткіре аласыз. Қызылға басып келішме өгізіні, яшілге басып келіші өгізіні, ақ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Региональ, хэм федераль, региональ натуральный, хазыр федераль интернет-шилтерлерді де Россия Кулем Татар партиясын булдыру хақында фикер алышулар бара. Эйтірей керек, әлігі идейна Фәнер Академиясы қоршындағы тарих институт директора Рафаэль Хакимовта йоқлап шықты. Римзиля бой, мне әлігі фикерні сізді тәфсилеп язып шықтығыз, көбіз біз мұның тұрында оқыдық. Мне оның утопик, негізді утопик идея деушілерге сіз нәрсе деп айта аласыз? Ишлеп утопик булсын. Шушы мәкәле һәм шушы фикерләр бәхәс уятты. Шалтыраталар, эндәшәләр. Димәк, бу уже утопик түгел. Димәк, социаль база бар, һәм кызыксыну бар, актуаль мәсьәлә. Дөресен әйткәндә, бу мәкәләдә мин Латвиядәге русларның туган тел, урыс телендә белем алуларын яклаган хәрәкәте турында әйткән идем. Инде 30% кына калган икән, урыс телендә предметларны укыту. Мин әйткән идем. Эх, татарларга да туган илендә, туган телендә физика, химия, наукырға мүмкін болса, біз бик бәхетлі болыр еді. Яғни Латвиядағы иммиграциядағы русларының хукуқы, Татарстандағы татарлар хукуқы, шушындай қиюғына фикірін айтып, мен ойлаған едім, шоның турында бәхәс болыр деп. Йоқ, фирка турында бәхәс болды. Чөнки бұл идеяның социаль базасы, халқы бар, ол актуаль. Бұл татар халқы ғана түгел, һәм татар партиясы турында сөз бар, ма федерализм турында бара, һәм Россияда бүгін монархистларның конституцияны өзгәреу турында хәрәкәтләре бар. Тілләрнең зыян китерүе, Россияны җимерү турында сүзләр ишетелә һәм үзебезгә дә килеп җитте. Шушында ничек карап торасың? Димәк, татарлар һәм башка милләтләр гомумән федерализмны яратучылар үзләрен якларга тиешләр. Алай булмаса, бу нинди әкәмәт була инде ул? Һәм нинди партия безнең шушы идеяга, ихтиязга кушыла, канагатьләндерә? Без алар белән сөйләшү алып барырга тиеш идек. Һәм иртәме соңмы шушы идеяны яклаган хәрәкәт партияга әйләнер дип уйлыйм. Монда шунда күп фикерләр яңгырады, шулай да татар партиясы турында сүз бара. Русия канунлары буенча милли яки дини негиздәге партиялар мөмкин түгел. Менә Римзил абый әйбәт әйтте, федерализм партиясы дигән сүз әйтте, әйме? Ул булырга мөмкин милләтләр партиясы. Аның исеме шундый булырга тиеш, ул тартып торырга тиеш бөтен милләтләрне дә. Әгәр дә безнең Россиядә 30% урыс булмаган милләтләр икәнен исәпләгән очракта, бу партияның теләсә кайсы сайлауда 15-20% җыя алу мөмкин. Бар. Яғни, бұл бік перспективылы. Шулай да, Искендер, біз мұны әлбетті көпайтып сөйлеш алабыз. Әмі шулай да, көбісінше, Римзил абай, мұнда татарлар турында, татарларның мәнфәғатләре, олардың борчыған проблемалар турында сөз бара. Һәм әлеге идея неше керек, Сән Арслан? Йоқ, идея әлбетті бік яхшы. Яхшы? Тарихқа... Мүмкін бұлар, тұрмыш қалшыға мүмкін әлеге? Мүмкін әлбетті. Әгер де ниеті біз болса, мәселен, 1903 елда Русияда бунт фиркәсе тезелгән иде, ул яһудләр партиясы. Аннан соң инде ул бунт системасының лидеры буларак Жабатинский. Жабатинский аннан соң Израильнең төзүдә актив ролен уйнады. Шуңа күрә ул тәҗрибә бар. Русия киңлегендә ул тәҗрибә бар. Монда, әлбәттә, безгә кануни яктан киртә бар. Әмма ләкин, әлбәттә, исеме башка булырга мөмкин. Моның. Әмма ләкин біздің бар еді бет регион России фиркәсі солай бет, түбәклер, Русияның түбәклері партиясы. Әйе, ол Татарстан тарафынан тізілді, аның түп идеологлары мұндағы бәндәләр еді, сол Рафаэль Сибгач. Әмма ләкин ол үсе алмады, нишләп. Нишләп. Нишләп, шынки біздің вертикаль деген әйбір бар, бір бюрократик структура. Ә біздің дайрәләр, біздің элита, мұннан тыш яши аламы, бұл бюрократик системадан тыш юк. Яшәй алмыйм, кызганычка каршы. Яки бу фиркә астан тезелә, мәсәлән, иҗтимагый инициатива белән, яки инде башка социаль вә сәяси вазгыят булырга тиеш. Аннан соң бу партияның шундый бер әйберсе бар, әйме? Менә без аны хәт федерализм партиясы дип, ниндидер милләтләр партиясы дип атадык ди, әйме? Әгәр дә ул Татарстанда тезелә икән, аның башында Татарстан тора икән, ул барыбер татар партиясына әйверләшә алмый. Әйе, без шул кырга куштырнаклар ичендә татар партиясы дип сөйләшербез моның турында. Нәрсәдә нигезләнә? Әгәр дә милли сораудан башка бүтән сораулар, бүтән юнәлешләрдә программалар булса,
яхшы, қызық, шымбарлыққа негізденген иқтисади программы болса, анда саяси системаны өзгерту программасы болса, түбәкләр белән эшләү системасы болса, менә бу программада. Бәлки ул милләтләргә генә кызык булмас, ул башка төбәкләргә дә кызык булыр. Чөнки федерализм ул милли республикаларга кагыла торган әйбер генә түгел. Ул күп кенә төбәкләргә кагыла торган әйбер. Һәм безнең бик күп кичле төбәкләребез бар. Һәм алар да шул федерализмның юкка баруына борчылалар. Һәм бу да безнең базабыз була алар. Әлбәттә, федерализм ул бик яхшы, ләкин партия булыр өчен бер проблема кирәк. Кешеләр проблема булса гына, алар бергә безнең проблемалар җитәрлек түгелме? Мин уйлыйм, менә мәсәлән, хатын-кызлар проблемасы бүгенге көндә. Сез хатын-кызлар гаилә проблемасын алга сөрәсез, шулай бит. Әмә мондый оешмалар җитәрлек. Монда татарларның мәнфәгатьләре, мондый партияда барлыкка килергә мөмкин. Бүген хәтта хатын-кызлар гаилә проблемасы дип безнең анда мәсәлә карагыз әле. Гордон хәтта президент булмакчы була. Безнең сыра партиясы бар иде. Безнең эшмәкәрләр партиясы бар. Менә карагыз әле, безнең бер хукук бар шундый. Хатын-кызлар, балалар, балы хатын-кызлар 1,5 яшка хәтле пособие алалар. Аннары алар үйдә калырга мөмкиннәр һәм 3 яшта гына эшкә чыгалар. Менә бу шундый ниндидер. Айгөл ханым, ул шушының белән генә хатын-кызларның проблемасы бетми бит. Менә монсы айрым бу зур тема шулай бит. Монда без хәзер үзе безнең бүгенге без өчен борчылабыз. Менә Марсель әфәнде, сезнең бакчага да таш төште. Менә Римзилә бу язган, хәтта шушы язмада да монда псевдо-либераль ишмалар турында да сүз барды, шулай бит. Һәм либераль монархия турында да сүз барды. Һәм сезнең карашыгыз ни дәрәҗәдә мөмкин? Нәрсә әйтәсем килә? Ясап карасыннар. Нинди инде монда проблема булырга тиеш? Безнең хәзер менә бүген көндә ЦИКта 64 партия зарегистрирована. Пожалуйста, ясап карасыннар. Бүген Единая Россия менә ул тоже бывший КПССлар, наш дом, ваш дом булды, Отечество России, пока килделәр монда. Ясап карасыннар. Мин бер сүз әйтмим. Безнең монда вообще-то Татарстан новый век. Раз ул бар. Безнең тот смотслары бар, кая киттеләр алар. Безнең менә булар хәзер булды. Апрельдан менә все без. Апрельда, июльда җыештылар тагын. Тухан кашып киттеләр. Нигездә оешканда бөтенесе дә бик яхшы максатлар белән яшәшәләр. Мин Мәскәүгә барам, менә бүген Мәскәүгә барам. Безнең 31 ел була иртәгә съезд. ЛДПР ничек кем нәрсә әйтмәсен, менә үзегә кызыгә карасыннар. Кирәкми мыскаларга, менә кызыгә карасыннар, үзләре турында әйтсен. Әмма безнең милләтебезнең проблемалары КГБ тарафыннан төзелде. Шуның өчен татар партиядә булса, менә монда Марсель әфәнде, безнең шушы мин мәсәлән сине бик ихтибар белән хөрмәт итеп тыңлыйм. Ләкин за, ясап карагыз. Жириновскийның беренче сайлау алды программасы милли республикалар бетәргә тиеш дип әйтте. Шулай булгач, әлбәттә, безнең татар партиясе, федерация партиясе нәкъ Хопма каршы бергә. Юк, аны технологик яктан әлбәттә хәзер генә президент әйтте. Татарлар Татарстанда 30% га торалар. Бөтенесе тегендә. Аннары Татарстан китәсең, аның сүзләре вообще-то. Беркемгә дә кирәкми. Ясап карагыз, может кирәк булыр. Дөрес. Юк, ясап карагыз. Ул кирәкми дип әйтмәде инде. Татарстан партиясе түгел. Татарлар башлаган партия, ул татарлар 30-40 регионда яшиләр. Ул татар хәзер үк федераль милләт. Димәк, аның мөмкинлеге бар, кирәк булса 30-40 төбәккә. Конечно, я села Финляндия, как шәһәр, Китайда еще. Хөрмәтле җәмәгать, бар бит безнең бит шул вакытта автономия бар, федераль автономия бар, безнең башка оешмалар бар. Ничек уйлыйсыз, бу аларның эшләрен үзенә алмасмы соң? Аннары ул эшләрне алмый, ала алмый. Бу тамагыз, чөнки ул сәяси процессларда катнашу. Нәрсә ятырга тиеш? Руслан, алса аңлатып кит, аның нигезендә нәрсә ятырга тиеш? Нәрсә белән аерылырга тиеш? Татарлар партиясе дигән исеме астында, бренд астында бөтен милләтләрне үз эшенә алып, бер федераль структураны төзү. Яңадан төзергә кирәкми. Бар 64 фирка дип әйттегез бит. Шуны аласыз да сатып алырга мөмкин аны. 15 миллионга, 20 миллионга мин инде аны Ирәндем ул проблеманы. Сатып аласың да бөтен документлары белән, съезд җыясың да, уставка төзәтмәләр кертәсең. Все, шуның белән вассалам. Әмма ләкин, бу хакта безнең даирәләрнең ихтияҗы бармы? Монарга сәяси ихтияҗы бармы? Юкмы? Алар бердән Россиядән чыгарга теләкләре бармы? Юкмы? Әгәр дә менә без җыелып, инициатива белән чыксак, безгә кем нәрсә бирер? Кем нәрсә бирер? Эстән ни булмаса, ярдәм булмаса,
бу идея нын келешеге юк. Венера, мен жауап берем. Идея белен гене кола шол. Ну, ясап карагыз. Венера, мен жауап берем. Кши, бүтін дүние тұртар конгресс. Масалия фандерсіз. Куп, дырес, ясағыз. Владимир Борисович, әзірек кіна башқаларға да мүмкіндік берсәгіз. Шеке Ремзель абы мұнан тұрында енді бір шылып язды. Бүтін дүние тұртар конгресс, яке федерал милли мәдәни мұхтарият, олар тұртар милли ешмалары, әлбәтті олар мұнды партия түзілішінде союзник болып қатнашырға тиешлер, һәм шушы іш хәрәкәтінің олар иң алдында барға да мүмкін. Ләкин олар сәясәт белән ашықтан-ашық шөгыльләнә алмый бердән. Икенчедән, олар бары тик татар, ә федератив партия ул башка милләтләрендә үзенә ала. Һәм күпмедер дәрәҗәдә сәясәт белән шөгыльләнә, һәм, мәсәлән, бу партияны мин хакимиятны яулап алу өчен түгел, Русияның башына утырыр өчен түгел, ә үзенең тәсирен, үзенең таләпләрен тәкъдим итәр өчен. Һәм бүген эшләгән партияларның кайсысы безнең ихтиязларны канагатландыра? Кемнәр Татарстанны һәм татар халкын яклый, һәм татарлыкны һәм федерализмны яклый? Рәхим итегез, сөйләшәбез. Әгәр дә сез булай сөйләргән сөйләмисез икән. Без кызык сөйләшеп утырабыз, әйме, кызык кынаймы? Әгәр дә алып барыбыз икән, бүгенге көндә татарның партиясы инде бар дип карарга мөмкин, беләсезме? Әгәр дә партия төзү өчен Россиянең яртысыннан артык өлкәләрендә, төбәкләрендә аның вәкиллекләре булырга тиеш, әйме? Бөтен дөнья татар конгрессының бөтен төбәкләрдә дә вәкиллекләре бар, әйме? Әгәр дә шуны җыеп иртәгә партия итеп игълан итәсең икән, берсе көнгә аны регистрацияга алып барырга була, ягъни аның нигезе бар. Әмма инде татарлык дип кенә күтәрәбез икән. Кинәт шундагы кешеләрне. Менә бу иң мөһим сорау. Тагыз әле хөрмәтле җәмәгать, татарлар партиясы татарлар өчен генә булырга тиеш. Юк, алай була алмый. Юк, татарлар белән исеме белән дә була алмый. Карагыз әле, заманында без тәкъдим иткән идек, әйдәгез әле бөтен дөнья татар конгрессы каршында. Руслан, әйдәле, менә бу менә шушы идеяны без рекламадан соң тәфсилләп сөйләшербез, бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа ғасыр каналында турыдан тур эфирда таяуны нуктасы тапшыру. Біз дәвам итәбез. Рекламаға китер алдыннан Русланны туқтатты. Менә қызып-қызып идеясын сөйлей башлаған, Руслан. Әйе, башта хәрәкәт төзергә кирәк. Милләтләр хәрәкәтен. Соның базасында фиркәне төзергә кирәк. Исеме дә ничек яңғырый бит. Милләтләр хәрәкәте. Милләтләр хәрәкәте, әлбәттә. Чөнки менә Искәндәр абый дөрес әйтте. 20-25% потенциаль база безнең бар. Потенциаль база ул зур сан, зур сан. Аннан соң Ремзель абый белән мин килешмим, әгәр дә син икән, сәяси көч икән, һәм властьны алырга омтылмыйсың икән, димәк син аутсайдер, сиңа кеше ышанмас, ышанмас. Әлбәттә, без лоббистик структурада булырга тиеш, һәм дә безнең мәнфәгатьләрне карый торган оешма, ләкин власть өчен көрәшергә тиешбез. Шулай бит, Марсел абый? Власть пирогын бүлгәндә катнашуда әйбәт нәрсә? Мин шуны әйтәм, менә бит итеп карагыз, эшләгез. Менә бит безнең ничкедә, ничек менә вакыт бара, бөтен әйбер әйләнеп бара. Может, ул дөньялар бердә ярдәм итәбез димиләр име? Эшләгез, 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 эшләгез. 46 миллион халык, 85 регион. Более 190 мне наций национальностей. Почему бы нет? Мне ЛДПР бытын халык өчен. Мне әйтә. Сез дә татарлар җитәр. Кайчаннан башлап юк, юк, юк. Кайчаннан башлап ЛДПР бытын халык өчен. Юк, юк, җәмәгать, кайчаннан башлап Жириновскийның әйткәне бар. Мин не шәхсән, мин татар кешесе Монголияга куарга вәгъдә биргәне бар. Әйеме, Хиндстан океанына итеп чыгарга. Әмма бүген без аның турында сөйләшәбез, без татар партиясы турында сөйләшәбез, һәм менә айрат, әгәр дә тарихка күз салсак, Милли мәҗлес, Ватан, иттифак партиялары булды бит инде, нинди нәтиҗә? Бәлки безгә инде хаталар өстендә эшләргә кирәктер беренче чиратта, һәм шуннан инде нәтиҗәләр чыгарып, яңа партия төзергәдер. Нишен барып чыкмады? Әлбәттә, инде менә бу 90-нчы елларда булган милли фиркалар, алар беренчедән барьер булды, хокук ягыннан милли фиркаларын төзергә ярамый. Икенче яктан төбәкләр дә үз фирканы төзеп булмый, ягъни төбәк төбәк ичендә генә булган фирка ярамас ул. Һәм инде әлбәттә инде хаталар өстендә эш турында сүз алып барсак, монда киң программа кирәк. Әйткәнемчә, икътисади программа дөрес булырга тиеш. Башка республикалар белән, мәсәлән, безнең кичле Саха-Якутия, Бурятия республикалары, Калмыкия һәм башкалар, алар барса да кичле. Һәм аның төп идеясе миңа калса, кичле төбәкләр кичле Россия булырга тиеш. Кичле милләтләр кичле Россия дәүләте. Мин кайда ишеткәнем бар кебек инде. Әйе, ул Россия. Юк, юк, юк. Мин һәм истим, кичле милләтләр, кичле Россия дәүләте. Аның турында сүз алып бармый, милләтләр турында, гомумән, милләтләрнең хукуклары турында. Милләтләрнең хукуклары турында бер кемдә. Кичтә юк дип уйлыйм мин. Чөнки кирәк тик менә
хатын қызлар мәселе, мен хаман шуны турында айтасым келе, шун хатын қызлар проблемасы болса, шулай біз ғойлә проблемаларын көтерәбіз, шушы ғойләді, шушы традициес, Милетнің таяну нұқтасы қоттың қызлары. Шоңқыра қоттың қызлар партисыңына бұлдырсақ, біздің барлық мәнфағатларында қойғырташақ бізді бәйтәсі керенсізден. Ол программаларына кім ұқыйсың? Кім ұқыйыл программаларына? Кім ұқыйыл? Ярты қазарын тұтар қоттың қызлары балаларын родной язык русский деп, орыс классына елтілер. Шулай, мен мәселі, мен өзім 10 ел муниципаль жәмғиетте ішледім. 16 yıl, 6 yıl әне болып ішледім. Хам шушы бір күнде мені қазанда яшим, татар тілі керек болмады. Мені білесіз мі? Бір күн, ләкін балам қазір мәктепке үйрі башлағаш, бек ғадейіндеріне татарша сөйләшәбіз, хам екі баламда сөйләші татаршалағаш. Әкөп кішілерінің сөйлі әшімі шоңқыр. Демек, мені ғойләді... Ғойлә проблемаларын, ғойләді ғұрып ғадәтләріні көбірек... Партияға екілемес кәдесіз, біз фикіргізді аңладық. Бір-әйбіріні бітін... Әйгілейті, 11-й муниципалитетті бір татар сөзі сөйләш күштімедім, деймі. Бітін проблеміні, бітін проблеміні, әгер біз кухняға, ғойләге қуып күртәбіз екен, әйім біз... Кухняға ғына, бұлайда бітін жерді айтарлар, ғайләді үйренірге керек, ғайләді үйренірге керек, болмай ғайләді үйренірге үйретіп, бұлырға тиеш, милет бітін әйбірді де бар, әйімі, милет ұл фәнді де бұлырға тиеш, милет ұл саясетті де бұлырға тиеш, бітін әйбір бұлырға тиеш, хәтті ризықта да, хәтті архитектурада да, хәтті шахар тізілішінде, бітін әйбірді, ихтияж юк, хам саяси күш юк, саяси нешек деп, урыш татарша әйткәндә политическая воля дигән әйбер юк, әйеме бүген саяси монополия бездә, монополия. Әгәр әле без лидерлар турында сөйләшик, менә әйтик шуны ыштырдық ди, ә кем лидер булырга мөмкин әлегә партия? Лидерлар күп, алар калкып чыгансы проблема түге. Түге? Мин сезгә аңлатып бирәм, карагыз әле, 1903 елда РСДРП фиркәсе җыелганда икегә бүленде, большевиклар һәм меньшевиклар. Беләсезме, ничә кеше иде анда? 45. 45 кеше. Шул 45 кеше анарсын яртыға бөлінді де, шул кішкене генә зур большевиклар анарсын ярты дүнияны яулап алды. Міне? Но шул қуатта лидерден тұра. Тұра, Ленин қоя оқыған. Біздің бар ма? Біздің бар ма? Традициялар мен әкесі. Осының жыры бар ма? Тәйімі, настоящих бойных малы, вот и нету вожаков дей. Бүгінгі кенде әзгіне баш көтере тұрғанларыны бастырып-бастырып тұталар. Шынки біздің, мұна Руслан дұрыс айтты, саяси монополия бар, әйімі. Біздің бүгін бар бір зур фирқа, әйтек бірден Россия, һәм аның тирәсендә бірнеше юк, бірнеше юк, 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 бірнеше аның тирәсендә әйләнеп йөрүче Оның жырын икінші түрлі, икінші тональныста жырлаушы тағын үш партия бар, әйімі? Үш мұнысы ЛДПР, коммунистлар, қаманда ғадел Русия деген, әйімі? Ә бізнің шыннан да артыққа ихтияж жоқ. Әмі біз көрдік, бүгінгі кінде біз көрдік. Тіл білен бәйлі рәуіште, милли мәнфағатларымыз білен бәйлі рәуіште, милетлеріні яқлардай бүгін фирқа жоқ. Не үшін көтерілді бұл проблема? Бұл иттіктім алданына көтерілмеді. Түгі уақытта иттифақлар алар, ватан партиялар алар, бітінісі де, нендейдір түгі 90-шы yıllarda бітін әйбір ойнапқына шылына еді. Әйді әшілі біз, әйді тезгіне жиылабыз да, 5 татар жиыла да, 3 партия тізі бір ғыта. 5 татар жиыла да, өзара толашып кәт олар. Сөз лидерлар тұрында ғына алып барға керек ме? Мұнда экспертлар тұрында сөз алып барға керек. Әгер де, мұна бүтін нәрсені қызыл кермен шыннан дегенде рұқсат еті. Әгер де ол программада нендер реал әйбірлер көрсе, анда нендер қызыл нұқталар арқылы біз ұзмейбіз, нендер оппозицион лозунгылар көтермейбіз екен, Хам біздің шунды тирәнтін шыланған программ болса, бәлкі ол рұқсат болар, хам ол рұқсаттан башлап, енді... Біз сол қатаны қабатлыйбыз. Мәскәу бізге нәрсе әйті, Мәскәуінің ауызына қарайбыз да хаман, бір нәрсе әршілемейбіз. Бір нәрсе де болмайшақ. Бір нәрсе де болмайшақ. Әлігіне ол дұрыс бір фикір әйтті, әйімі? Міне қызыл кермен нәрсе әйтті, әйімі? Мәскәу Кремлі. Мәскәу Кремлі әгер де Мәскәу Кремлі көре екен, саяси, иқтисади, анда вазғият, бүгін шунды екен, әйімі қыза башлы екен,
бу партия хешексіз керек болаша. Шуңа күрә идеяны инде тарата башларға вақыт бізге, бүтін милләтлерге бу идеяны тарата башларға, кіндердің бірінде ол бәрі бір Кремльге барып жетешек. Вазғиятын өзіңіз көресіз. Искендер Кубышырақта бит, ол мене бізге рұқсат итмейлер деп кіне, ол бик яқшы бит. Мене шлеміз шын ке рұқсат мен. Айя, дұрыс, дұрыс. Ким Татарстанны ғазиз ите ярата, ким милетін ярата, һәр ким шушы партияның программасы хуплый ала. Мәселен, аның бренды... Лидер сіз ғына боламы? Мен яратам сені Татарстан деп салават жырласа, әр күнні. Ол да аның сырайы болға дейш. Шуша телевидене башын... Біздің хатта проблемаларды күтеріп шығатырған лидерлерді ел. Әне үшін хакимет партиясы бізден шетте тұрған дейш. Олар Татардан башқа мұны. Бәлкі тегі 30-29 ноябрьде олар неңгедір сәбәп білігіне тұтылып қалғандыр. Мәселен, хакимет партия Русия... Мұна қарағызда, гражданнар соғысында бар... Ешін ондағы ағзалар... Шушы милли идеяны хупламас хатиш. А бүгін сөйлеуға барғанда, не үшін шундай партиялар бізге айтмас хатиш? Жігітлер, давай біз сізні яқлайбыз. Татарлар, Татарстанны сіз яқлайбыз. Біздің партиямыз хакиметті, сіз шайырмағыз. Улитрағыз ал деп айтсіннер, вағда берсіннер. Айдағыз сатулашмасақ, келешулер түзік. Әлі бүгін бізге біт үш айдан президент сайлысы бар. Ниде әкемет бұл? Нешегінде біз ятим партиясы яқлаусыз қалауызымыз. Біздің президент Татарстан президенті да яқлаған партия бар. Не ол партия әлі бізді әм милеті бізді, әм республикасын яқлағанда бірден тауыш бірі. Құрағызал, әнарсын, күн шығыста, әм күн батыстанды тәжірибе бар бейт. Анда милли феркелер бар, дини феркелер бар. Анда христианский союз бар, христианский демократы, Каталонияда, анда батасуналар. Хиндустанда да хатта бар. Мұсылман феркесі, Хиндустан феркесі. Ніксін Росияда йоқ. Чынки біз тәләп етмейбіз, өзі біз. Ніксін Татарстан маңарша тәләп етмеді. Бұл тәләп ету ғына түгіл, инициатива да. Құрбан байрамын сөйбісі сарық түгіл, біз кешілер, мәнфағатлары біз бар. Міне біздің Татарстанда бітін руководсы татарлар. Президенті 15-ші елда 95% болды. Пожалуйста, ниндей проблема тұты мене? Мен сұның үшін ясағыз, әндірсеге ясағыз. А потому что реально, кімдір қостан ясыз, қоқша керек, еселе шерге анда керек, разрешен елінде керек. Татар деген сөз түгі. Бірсіз біздің әндірсеверін әйтіп етабыз енді. Әне үшін біз 95% президент үшін бердік? Чынки біз президентіңізді яратабыз. Міне, от міне, алдыңына барыңыз дейінгізе. Демек, бұйылыда яраташамыз мен әлі мен білем. Таңқамын болса, қойыр міне ана ешмалайыны қақыра саңар әлі ешерге. И бұлыр... Құрматы жимады, дәйсі бұлғы күн тұрында сілеші келем. Біз Татарстан 800 миллиард түләді екен, әм Татарстанның өзіне де нәрседір қолсын деп тілейбіз екен. Бұ Татарстан, бұ Татар іші ғана түгіл, бұ федерализм, Татарстан мәнфағаты, біздің яқташыларымыз башқа ұрыс Татарстандағы ешеген ұрысларға Татарстан керек мемені, ярат мемеген, яратушылары... Қаразар, Татарстанның өзінде федерализм сөзі дәжі тұйылған. Сіз нәрсе тұрында қамыш Зур конференция, башқа милли республикалардың... Руслан, кім құмаша олай біздің? Өзі біз сүлпі, өзі біз бір нәрсәді әсінемейбіз. Салаватның мені атасын Татарстан жылына... Кермен, я салават Фатхадинов жерларға түйіп. Мені бітін саясат шоғыл салават Фатхадинов жерларға түйіп. Ремзіләбі, ішінің клипіна қойтып қалдылар, айымы? Аңладым, мен Салауат Закиштың ұл жүрі бек яқшы, ұл татарының шын гимыны, екінші гимынына әуірілген жүр, айымы? Әмі мұның біләңгіне тағын ерақ кетіп болмай. Әйе бір езі болырға мүмкін бұ әйбір. Ну, оның біләңгіне қоя барамыз. Бүгін біздің бар мұнда дәулет біздің әйтірге тиеш. Қазан Кремль әйтірге тиеш, әйімі? Мұндай партия керек дейірге тиеш. Әгер де мұндай партия керек деп әйтілейкен, бүтін дүния татар конгресі тұтынырға тиеш, һәм бүтін дүния татар конгресі шушыны жиып шыға екен, біздің башқа милләтлер білен, башқа халықтарын конгресларын бар, біздің фикіргізін аңладық. Мұна уақытымыз біздің күтті көлемі, Ремзіл абай. Мұна шушынды милли проблемаларды дәулет дәрежесінде көтеруші шушынды структуры бұлдыруда нәрсе тайын ұнықтайсы болырға тиеш? Менімше, граждандар жәмғияті бұлдыру, демократия, һәм халықның бірдәмлігі, халық өзіне нәрсе керек ол айтсын. Нинди фирканы хұрмат етен, нинди президентіні тілей ол айтсын, әндәшмей тұрмасын. Мына шушы рухи ихтияр ол партия түзі ғана түгіл, дәулет түзі тұрған, милләтін сақлай тұрған механизм.
Мин таянын нуктасы деп айтканда, биринчиден экспертлар, экинчи милли республикаларда болган миллиятлер үчүн бырчылып яшаучу жамаатчылыклар, уюшмалар болорго тийиш. Мына бул платформада болорго тийиш. Нинди платформада, энди мында конференция негизинде халитиле турган нерселер болот. Хам бир механизм боларак мен айтып коем. Хазыр президент сайлаулары була. Хам президент сайлаулары орас алдынан бизге өзүбүздүн наказыны берген. Барша, халықлар, миллиятлар жиылып, президент кім болсын, Путин болсын, Жириновский болсын, башка президент болсын, біз өзіміз дән наказ айтарға тиеш. Міне халықлар шулай деп көре Россияны келешек. Бары тек уақыт көрсетешек. Амин ойлым, сайлауларда реал тауыш берсек, бұл партиялар барышыла тізілешек. Мансон енді уақыт көрсетір. Сау болашы, біз есен емін болағыз.